Аның картиналарында гүзәл туган як табигаты, авыл күренешләре натюрморт сурәтләнгән. Үзәк китапханәдә рәссам урта баграш егете Андрей Кузьминның картиналар күргәзмәсе ачылды. Физик мөмкинлеге шикле булса да, аның таланты шиксез. Рәсем ясау сәләте аңарда мәктәп чорыннан ачыла. В школе, обучавшись, уже начинал понимать, чем себя занять в жизни, что нужно для этого, куда пойти, чем заниматься. И вот искусство, оно дало мне, наверное, такой толчок. Иҗат җимешләрен башта акрил белән ясаган булса, хәзер майлы буяуларга өстенлек бирә. Яшь рәссамны авыл күренешләре, гүзәл табигать илһамландыра. Свежий воздух, птицы поют, речка течет где-то, и это так прикольно. И я решил, почему бы не писать родной край своей. Какие-то картины я писал по фотографиям, потому что не всегда удавалось выходить на улицу и рисовать. Табигатьнең матурлыгын ул буяулар белән тасвирласа, шигырьләрендә сүзләр белән сурәтли. Әнисенә, туганнарына, туган ягына багышлап язган шигырьләре дә бик күп, җырларга да бик ярата. Гүзәл тормыш бүләк иткәннәре өчен Андрей Кузьмин әти-әнисенә рәхмәтле. Илһам чыганагы төп таянычы булган кадерле кешеләренә җырлары аша шуны җиткерә. Юкарына әйтелми, бала күңеле диеп далада, далаларда булганда тап күңел, уйда булсын ата-аналар. Андрейны язмыш сынаса да, ул бу тормышта югалып калмый, үзен һәр өлкәдә сынап карый, һәр яктан ачарга тырыша. Кичә иҗади номерлар белән үрелеп барды. Китапхана хезмәткәрләре, Зей музыка мәктәбе коллективы, баграш үзешчәннәре үзләренең матур чыгышларын бүләк иттеләр. Адлия Борханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.